шүкір. Hayırlı gün, muhtaram cemaat, hürmetli millettaşlar, hürmetli tiyatr sanatın suyuşu tuğanlar, dostlar. Bugün mene Tatar tiyatr sanatı, Галиасқар Камал ismindagi Tatar Davlat Akademi Teatrı hem müngerlegen tiyatr sanatın suyuşu tamaşaçılar zor yo'g'altuğa duchor bo'ldik. Marhamatsiz o'lim kutmaganda butun dunyoni oyqagan bu shir zahmati bizning oramizdan sahnadosh do'stimizni tanilgan artist, Rossiyaning ot qozongan Tataristonning xalq artisti, talantlı artist, ko'rlikli artist Aydar Sadriddinұлы Hafizovni bizning oradan boqiylikqa olib ketdi. Nishratasın. O'lim har vaqtda shulay kutmaganda kelar. Ammo busi bigarak kutmaganda bo'ldi. Ali necha kun ilikkina sahna ortida bahaslasha şahmat o'ynab ol menga mat qo'yib ham shul mat qo'yganına dik shatlanib ketib borgan edi. Men uning ortidan aytib, "Bundan so'ng ikkinchi o'ynaganda men senga xotiningni keri bermem. Nega jarar shulay aytarsan" deb kulib ketgan edi. Mana ikkinchi martaba o'ynarga to'g'ri kelmadi. Bir necha kundan ishlab Aydar do'stimiz og'rib ketgan deb, ana tag'in bir necha kundan ishlab больницаға салғаннар екен деп. Мына мұнан 3 күнілік айтам бұл бик ұзаққа кетті деп нәрседір көңіл сезген шекілі шалтыраттым. Алды телефонны. Ләкин іліккіге көр Айдар Хафизов тауышы түгел еді. Ешіктір зағифләнер бірақ қалған. Жәләлдин Шәриктәш Силме, рахмат шалтыратуға мені шында оқымайтам, халларың, халлар енді бір кеге. Айтам, алға кетіш бар ма, жеңілік бар ма? Ол айтам, мына доктор қары енді, врач кіра енді қары. Айтам, жоқ, алға кетіш бар ма деген шол қаман. Мына тұрышабыз енді врач кіра, мен аңладым. Демек, мұны ұзын сөз білән интіктірге керек ме? Айтам, ешіктір көңілін көріге, айтам, сен әнді еркәләніп ятмам да. Шық, ойнап бітірәсі партия бармай айтам, шахматта сенің дегеш бір күліп қойды. Жарар жәләл, қаш ойнарбыз. Келу шалтыратуыңа рахмат, қош деген сөзі. Мына бұғаның соңғы сөзі болды, мен ешіткен. Енді мына кеше күтмәгәндә шондай ауыр хабар ишетелгәч, мен бик ұзақ вақыт нәрседір исіме келе алмай тұрдым. Мұның сәбәбі де бар. Чөнки біз нақ 60 жыл элек
Аның белән бергә театр училищесына укырга кергән идек. 60 ел. 2 ел укыдык, ул безнең арабызда аерылып тора иде. Шундый ыспай киенгән, чибәр җегет, сызылып киткән, мыек аның тышкы кыяфәт тә матур иде, матур киенгән иде. Менә аның теге шалевый якка белән ыска пальтасы минем гел күз алдымда тора. Ул бик тырыш кеше иде. Каядыр баянчы булып та эшләгән. Тырыш кеше. Мен тагын әйтәм, менә әле соңгы елларда ул инде умартада тота башлаган. Без 2 курс бетергәч, ул аны армиягә алып киттеләр. Без аны инде бик шәпләп узаттык. Әлбәттә, аннан хаты да килде. Инде ул армиядан кайтканда без инде укып бетереп эшли башлаган идек. Һәм ул менә Илдар Хайруллиннар белән, Фирдаус Хайруллиннар белән Марсель Хакимович курсында укый башлады. Аны 70-нче елларда бетерделәр алар. Аннары ул филармониядә дә эшләде. Яфис сүз остасы булып, Үсмә театрда да эшләп алды. Һәм Ленин исемендәге культура сараенда ул режиссер булып эшләде. 78-нче елда ул театрга килде. Һәм беренче эше аның Китмәгез тургайлар дигән спектакльдә Азамат роле һәм бик әйбәт уйнады. Икенче роль аның Талак спектаклендә Мирсәет иде. Шуңа рольләр китте, рольләр ул популярлашты, үсте актер буларак. Һәм менә көтмәгәндә шушындый хәл. Нишләтәсең? Адам сагышлый, Алла багышлый диләр. Тәкъдирдән узып, әле бер кемнең дә бер нәрсә дә кыла алганы юк. Күрәсең, язмыш шулай булгандыр. Миңа әлбәттә үземә бик авыр. 60 ел бергә аралашып, киңәшеп эшләнгән иптәшне бүген без соңгы юлга озатабыз. Аның туган авылы монда Питрәч районы Күн авылында. Аны шул юлга озатабыз. Безгә хәзер инде нәрсә? Аны онытмаска, аның исемен һәр вакыт матур сүзләр белән зикр итәргә һәм дуабыздан калдырмаска кирәк. Айдар достым, бәхил була. Без синнән 1000 бәхил. Мөхтәрәм җәмәгать, хәзер без матәм мәрасиме башларбыз. Мин иң беренче итеп, хәзер микрофон алдына Татарстан Республикасының мәдәният министры урынбасары Дамир Данил улы Натфуллин чакыра. Рәхмәт. Мөхтәрәм җәмәгать, Татарстан Республикасы, Россия Федерациясе мәдәнияте, театр сәнгате гаять зур югалту кичерә. 13 декабрендә 78 яшендә Татарстанның халык Россия Федерациясының ат казанган артисты Хафизов Айдар Садри улы бакыйлыкка күчте. Айдар Садри улы 1943 елның 20 майында Питрәч районының Күн авылында туа. 1970 елда театр училищесын тамамлап, 50 ел гомерен театр сәнгатенә сәхнәгә багышлый. Шул вакыт дәверендә 80-ннән артык аңа гына хас иядә башкарган рольләр, педагог, режиссер буларак кылган гамәлләр безнең тамашачыларның, халыкның хәтерендә мәңгелеккә сакланыр. Татарстан Республикасының мәдәният министры туганнарның тирән кайгыларын уртаклаша. Урыныгыз җәннәттә булсын, авыр туфрагыз җиңел булсын. Сез Татарстан язучылары берлеге рәисе Данил Хәбиб Рахман улы Салих. Рәхмәт. Мөхтәрәм җәмәгать, 62 яшемә җитеп, микрофон алдына чыгып, сүз әйтергә, җөмлә төзергә
мындай авырлык кичергәнем юк иде. Барыбыз да беләбез, дөньяның бер гүзәле сәхнәне бизи торган, тере көмеш кебек йөгереп йөри торган, эшләп йөри торган, атасы белән анасы 90-ның аргы ягына китеп дөньялыктан киткән Айдар абыйны шушы яшендә безнең арабыздан китәр дигән уй башка килгән әйбер түгел. Бу хәбәрне ишеткәннән соң төннәр буе йоклап булмады. Чынлап та, әле ул эшләргә, яшәргә хаклы иде. Мин аны 90-да да сәхнә тотар әле бу дип һәр вакытта да уйлыйдым. Айдар абый һәр вакытта да әдәбиятка якын булды. Һәр вакытта да безнең язучыларыбыз, шагыйрьләребез, прозаикларыбыз, драматурглар турында сүз дә әйтәсе юк. Һәр даим ул алар белән матур тыгыз элемтәдә яшәде. Шуңа күрәдер дә ул һәр вакытта да Татарстан язучылар берлегендә үткәрелгән безнең язучыларыбызның иҗат кичәләрен, аларны искә алуларда аларның режиссерлыгын үтәде. Һәм һәр вакытта да аның бер эше икенче эшенә охшамаган була иде. Ул кабатланмый иде. Ул үз эшенә шундый тыгыз элемтәдә кирип, бертөкләп, һәр нуктасын, өтерен урынча куеп, чынлап та кешенең алкышларын ала торган эшләр эшләде. Шуңа күрә дә безнең язучыларыбыз Айдар абыйны хөрмәт итәләр иде һәм итәбез дә. Аның шунысын да әйтәсе килә. Айдар абыйның җәмәгатенә бик зур рәхмәтебез. Чынлап та алар яшь килеш килеп, җитәкләшеп шушы сәхнәгә кирип, ничә дистә еллар татар театр дөньясын алга сирәделәр. Матур-матур балалар үстерделәр. Рәхмәт аңа. Һәм инде рөхсәт итегез. Айдар абый сине Татарстан язучылары аның кеме генә булсын бер кайчан да онытмаячакбыз. Үзебезнең әсәрләрдә әле сезнең исемегез калкып чыгар. Без аны халыкка җиткерүдә әле бу эшне башкарырбыз. Авыр туфрагың җиген булсын. Әйбәт идең, шәп егет идең, шәп һәм онытылмаслык эшләр эшләп киттең. Бәхил бул, туганым. Сүз мәрхүмнең курсташы, Россияның атказанган Татарстанның халық артисты Илдар Зиннур улы Хайруллинга рәхим итегез. Biz Ayдар белән яшьли килеш училищеда таныштык. Марсел Хакимович курсында укыдык, диплом спектаклендә бергә уйнадык, бергә театрга килдек һәм күп еллар бергә кулга кул тотынып иҗат иттек. Шуңа күрә аның китүе турындагы хәбәр безне шок хәленә калдырды, тетрәндерде, аптырашта калдырды. Ул булай тиз китергә тиеш иде. Ул бик тормышны ярата иде. Ул сәламәт егет иде. Без аның больничный алып авырып ятканын хәтерләмибез. Ул тормышка гашыйк иде, тормышны төрләндерә иде, үзенең тормышын байтадыр иде, төрле формалар табадыр иде. Ул иҗат итте, бакчасын үстерде, Идел Камада балыгын тотты, һәм хәтта 70 яшен узгач тик тормас, эшсез тормый торган Айдар умартачылык белән шөгыльләнеп, үзен, гаиләсен һәм без дусларын, коллегаларын бөтенебезне дә бал белән тәэмин итеп торды. Ул тормышны ярата иде һәм булай тиз китергә тиеш иде түгел иде. Ул бик көчле сәламәт нәселдән. Аның әтисе 90-ны узып, әнисе 100 яшьне узып, бу дөньядан китеп бардылар. Нишләмәк кирәк? Димәк, монда тәкъдире бүтәнчә булгандыр. Хуш, дустым, бәхил бул, урның җәннәттә булсын. Без сине бүлмәдәш буларак гел истә тотарбыз. Әрсіз туғаннары исеменнән сеңлесе Татарстанның халық артисткасы Рушалия Юкачеваға рәхим итегез.
Hürmetli cemaat, Миңа бүген монда чыгып сүз әйтү бик авыр. Миңа гына түгел, безнең бөтен гаиләбезгә, бөтен нәселебезгә. Безнең нәсел хафизлар нәселе, борынгыдан килгән нәсел. Аның агачы бик зур, ботаклары бик күп, яфраклары бихисап. Biz bugün barыбыз да үзебезнең яраткан абыебызны соңгы елга узатабыз. Безнең өчен бу көтелмәгән хәл. Барыбыз өчен дә. Biz аның сеңелләре, инеләре, ул безнең һәрберебезне дә яратып, сеңелем, инем дип әйтә торган иде. Эшләгән эшләреңә куанган чагында аркабыздан, җилкәбездән сөеп, булдырдың сеңлем дип аз сөз белән генә үзенең канәгатьлеген белдерә торган иде. Әлбәттә без булай тиз генә китер дип уйламадык. Безнең өчен бу көтелмәгән хәл. Әле тора бәлки аңа килер, минем аңым, башым белән мин бу халәтне аңлыйм, әмма ләкин йөрәгем, күңелем моны кабул итә алмый. Ул үзе булса әйтер иде, һәм ул шулай юата торган иде заманында. Сеңлем, сабыр булырга кирәк, сабыр бул. Әтиәниләрне соңгы юлга узатканда да, иптәшемне соңгы юлга узатканда да ул шулай сабыр бул. Мин бүген үзебезнең нәселгә, Хафизовлар нәселенә сабыр булыгыз дип әйтәсем килә. Фәридә апа, бигрәк тә сиңа. 50 елдан артык бергә кулга кул тотышып яшәгән хәләл җифетеңне соңгы юлга узатасың. Сезнең тормышта төрле хәлләр булды. Авырлыкларны сез бик икәүләшеп җиңеп чыктыгыз менә дигән ике бала үстердегез, оныкларыгыз, оныкчыкларыгыз. Хәзер инде сиңа соңгы көннәреңә хәлек үзеңә, балаларың белән бергә тынычлыкта Айдар абыйны уйлап, аңа догада булып, сиңа исәнлек кенә телисе кала. Исән сау бул син бит әле үзең дә. Ничек булса да үзеңне тотарга тырыш. Чөнки балалар. Сеңлем Айсылу, сеңлем Ләйсән. Сабырлык сезгә, безнең һәммәбезгә дә. Безнең нәселне, Хафизовлар нәселе үз сүзле үҗәт дип йөртәләр. Безгә шундый кушамат тагылган барыбызга да. Әйе, үз сүзле үҗәт. Айдар абый үҗәт. Фәридә апа гел әйтә иде. Абыеңны беләсең бит инде, үҗәт, үз сүзле. Мин аны начар сифат дип уйламыйм. Әйбәт сифат. Үҗәт булып, ул үзенең алдына куелган һәрбер эшне җиренә җиткереп башкарып чыга иде. Ул кайда нинди генә эш булмасын. Үз сүзле булып, ул үз фикерен, үзенең сүзен әйтә белә торган кеше иде. Мин бик горурлана идем, һәм горурланачакмын. Абыем, бәгърем, бәгыр кисәгем. Урының җәннәттә булсын. Соңгы юлга озатабыз, без онытмабыз минем бүген әйткән сүзләрем. Дога булып ирешсен Раббым. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Söz Mərcəni məscidinin imam xatibi Ənsar Həzrət Müftəxibdə. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu muhterem din kardeşlerim. Aziz Müslümanlar, her barçalarımızga da məğlum, bu urunga her barçalarımızda Aydar Sadreddin ulunun ruhuna dua kılu niyeti bilen, izgi tilek bilen jıyılıştık. Allah Rabbimiz Aydar kardeşimizin ruhun şat eylep, ağır tufrağın jingil kılsaydı.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis şerifinde ayta, merhumelerdi şatlanıp yatarlar, kuvanıp yatarlar. Eğer de bu dünyada dıgaşı balaları, tuğanları, yakınları bulsaydı. Elbette Aydar Efendi de şatlanıp yatar. Çünkü dıgaşı balaları, dıgaşı tuğanları, Gaziz Tırmış İpteşi Feride Hanım var, balaları var inşallah, hizmetteşleri var. Elbette anı yaratkıp, Karavuşu tamaşaçısı, her barşaları da Aydar Efendi'ni dığa bilen iske alıp yaşarlar. Her birimiz de dıgadan taşlamabız. Allah Rabbimiz Aydar Efendi'nin ruhunu şad kılsın. İnşallah Kur'an okup birge dıgada buluruz. Ondan sonra cenaze namazına inşallah basırız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك ونهر إن شانيك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر ولله الحمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أمين الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أي ربم Üzünün rizalığını, rahmetini, görkem şefaatini ümit etip, mübarek urunlarga, Aydar Sadreddin ulun sınğı yolga uzatıp, anın ruhuna izgi dığa bilen, izgi tilek bilen her barşalarımız da kullarımızını dıgağa köterdik. Kötergen kullarımızını boş kılmasan idi. Her barşalarımızın da Aydar Efendi'nin ruhuna kılgan dıgalarımız, tilegen tileklerimiz rizık bulup, ecir ve sevap bulup barıp irişip, ey Rabbim izgiliklerin arttırıp, günahları bulsa kin rahmetin bilen, gafulardan eylesen idi. Gaziz Tırmış İpteşi Feride Hanıma, balalarına, tuğanlarına, yakınlarına körkem sabırlıklar, tüzümlükler birip, Aydar Efendi'ni dığa bilengine iske alıp yaşarga, hayırlı, imin, sağ selamet, uzun gımirler bilen üzün güleklesen idi. Ey Rabbim, Aydar Efendi'nin ruhunu şad kıl, ağır tufrağın jingil kıl, tar kabirin kin kıl, gamel defteri un taraflardan tapşırılıp, süel sıravlarına jingilgine cevap birip Rabbim, mengilik cennetlerin, firdevs cennetlerin bilen kuvandırsan, şatlandırsan idi. Gaziz Tırmış İpteşi Feride Hanıma, balalarına, tuğanlarına, hizmetteşlerine, tamaşacısına Rabbim Allah, hayırlı, tüzümlükler, sabırlıklar birip her vakitte da dıgadan taşlamışı, dıga bilen iske alıp yaşarga da üzün jingillik, mümkinlik birsen idi. Rabbena gafir lana ve li ihvanillezine sebekuna bil iman. Rabbena la tuzigh kulubana ba'da iz hedeytena ve hablana min ledunke rahme. İnneke entel vehhab. Rabbena atina fid dunya hasene ve fil ahireti hasenete ve qina gazaben nar birahmetike ya erham rahimin. Amin. Allahu ekber. Ruhu şad bulsun. Allah Teala ruhlarını şad eylesin. Muhterem cemaat, hürmetli kardeşler, doğanlar, mürəxsusunun bilen bizning matam rasimi tamam. Hazır merhum bilan xo'shlashyapmiz. Sizga barig'izga da kelganingiz uchun bek zo'r rahmat. Endi marhumni kun avluna xatli uzatirga tilovchilar bo'lsa, ana avtobus rahim etasiz. Hozir marhum bilan baxillashamiz. Baxil bo'l, oylar to'g'ri. Rozi bo'l ki, biz sendan ming baxil
Onun cennetin turlarında olsun. Cenaze namazına basın. Cenaze redlerge basırsınız hemen. Taşka çizgileri de bakın kızlar orta yıratlar alıyor. Ankara satlarına basın. Bu yaktan çalıştılar kızlar. Куда это я уберу? Куда я уберу? Да. Сюрет Atın kızlar ortakına varın. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz din kardeşlerim, inşallah cenaze namazı başkarırız. Cenaze namazı başkarır aldığından bir neçe gene sıra verip alam. Aydar Efendi'nin olasıları, bilesileri, buruşları yok idi mi? Yok. Yaxşı kişiydi mi? Allah Teala ruhun şad kılsın, barası urunların cennet bakşalarında kılsın inşallah. Niyetini kışkırıp, niyetliyim, benim arttan inşallah kabatla barısız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi niyet kıldık. Cenaze namazı ötemekke. Allahu Teala'ya sena için. Peygamberimizge salavat için. Ushbu meyyitke dua ve sevap için. Yöneldik kıybıla tarafına. Uyudık ushbu hazır imamga. Halisen lillahi Teala. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ey Rabbim, bu kılgan cenaza ibadetlerimizni, bu kılgan Kur'an ayetlerin kini rahmetin bilen kabul eylep. Aydar Sadreddin ulunun ruhuna Rabbim dığa bulup, rizık bulup barıp girişiven, ecir sevap bulup barıp girişiven nasiplardan kıl. İzgiliklerin arttırıp, günahların gafu kılıp, barası urunların, firdevs cennetlerinde kılıp, her parça yakınlarından, aziz tırmış ipteşinden, balalarından, hizmetteşlerinden, tamaşacısından razı bulup, vehil bulup, tanış yatırga da üzeni gerdemşin eyle. Rabbena adina fid dünya hasene ve fil ahireti hasenete ve qine gazeben nar bi rahmetike ya erham rahimin. Amin. Allah. Ruhu şad mısın